Хәйрле кеш Интер каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Вәлиева бүгенге чыгарылышның төп темалары. Күтеп алынган вакыйга. Югары Ключ авылында яңа юлның тантаналы ачылышы узды. Административ штрафка тартылды. Түбән Камлы оныгына суккан өчен суд алдында җавап биргән. 800 мең сум акчасын югалткан Түбән Камлы мошенниклар корбаны булган. Иртәнге чәй табынына чакыралар. Күршеләрегезгә, әйбәт. Дусларыгызга әйтеп, бында ири башы сезнең. Ылы буын вәкилләрен Сөләйман кафесында көтеп калалар. Гыйбрәтле язмыш. Һәр гаиләдә тормыш ул бер төсле. Яңалыклардан соң бер-беребезгә якынрак булып тапшыруы эфирга чыга. Сухрау жерлегене кірген Югары Ключ ауылында бүгін яңа юлның тантаналы ашылышы узды. Әлеге мақсатларға жерле бюджеттан 3 миллион сум акча бөліп берілді. Халық сөйлеуінше бу алар үшін зур бүләк. Икінші йылға тұрақ пунктлары ұйышуының 100 йылығын белгілеп өтәчәкләр. Бу хақта хәбәршебез сөйләр. Кызыл тосма кисү тантаналы мизгелләр Югары Ключ авылында бүген зур бәйрәм. Җирле халык сөйләвенчә яңа ел ачылышы алар өчен тарихи вакыйга. Сазда батып калу, машиналар батылуын хәзер көлеп кенә искә алачаклар. Тантаналы чарада шаяралар күп була. Анда инде иномаркалар белән кайталар да ярты машинаның астында шунда сазда кала торган гадәттә бар инде. Аңар шүпләп җыеп ребутлар ие. Анда чаклар да булды. Аннан турыга йөри башладылар басу аша. Басу бәхетне кен нишләп сукадылар, сукаладылар безнең юл дип әйтүчеләр дә булды. Bizning tuğanlarımız qaytsa dağın, dostlarımız qaytsa dağın, başqa qonaqlar qaytsa da bu yılda rahatlanıp birge bolayın da evet. Allah birsa sizge barınızga dağın birinciden Rişat Rizasemişin komandasına, deputatlar komandasına zor rahmatını bildiresim kele. Siz bunda yukkına bulsa da sonralar jini boyunca da, uzarım salım boyunca dağın yolga, avuga kiratıran yollarında qarıs, şişmelerinde qarısız, anışın tuşu zor rahmat. Яңа юл салуга җирле бюджеттан 3 миллион сум акча бүлеп бирелә. Авыл халкы да үз өлешен кертә. Үзара салып акчасына чишмәгә бару һәм торак пунктка керү юлын тәртипкә китерәләр. Авыл гармон моңнарына күмелә. Бергәләп чишмәгә төшеп, чәй табын артында шатлыклары белән уртаклашалар. Халык сөйләвенчә, бу алар өчен зур бүләк. Икенче елга торак пунктлары оешуының 100 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Гүлия Нигъмәтуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. 800 мең сум акчасыннан колак каккан ул яшьтәге Түбән Камлы мошенниклар корбаны була. Хатын-кыз сөйләвен чаңа таныш булмаган кеше шалтырата, үзен банкның куркынычсызлы хезмәте хезмәткәре дип таныштыра. Янәсе, кара мәкерләр шәһәрдәш исеменә кредит рәсмиләштергә булалар. Акчаларны саклап калу өчен аларны башка счетка күчерергә кирәк. Алдакчыларга ышанып, пенсионер барысында үти. Хәзер әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылган, тикшерү бара. Хәзер мошенниклык мәддәсе буенча җинаять эше кузгатыла. Чираттагы тапкыр өлкән яшьтәге шәһәрдәшләргә мөрәҗәгать итәсе килә. Билгесез номерларга җавап бирмәгез. Таныш булмаган затлар белән аралашмагыз. Телефонығызга килгән сайыр СМСларга җавап бирмәгез. Карта номерларын читләргә хәбәр итмәгез. Түбән Камлыга нанығына кул күтәргән өчен 5 мең сумлык штраф түләргә туры киләчәк. Хатын-кызга шундый хөкем карары чыгарылды. Әлеге хәл агымдагы елның июлендә була, туганнар арасында бәхәс чыга. Нәтиҗәдә әби кеше оныгының битенә һәм кулларына суга, судья шәһәрдәшне гаепле дип таныды һәм административ җаза билгеләде. Әлеге карар законлы көченә кермәде. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917-9376-077.
Ылы яштәге шәһәрдәшләрне иртәнге шәй табынына чакыралар. Әлеге тәгъзим белән Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Соли хәзрәт Ибраһимов чыга. Ылы буын вәкилләрен Сөләйман кафесында көтеп калалар. Аның ишекләре һәр кем өчен ачык. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Күршеләребезгә, әйбәт. Dostlarınızla eğitip bunda yeri başı sizinde. Meşit başında bir şey, bunda halal rızık, şokure, aralaşıp, sileşip, rehatlanıp yaramı kalabiliriz. Соли хәзрәт Ибраһимов улы буын вәкилләрен кунак итә, чәй ясый, татар халык ризыклары белән сыйлый. Өлкәннәрне бер өстәл артында җыю аның күңел түрендә йөргән зур теләге. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе күңелле чәй табыны акциясенә старт бирә. Максаты аралашу. Аралашу без беләбез, әби бабайлар инде алар тик тора алмыйлар, шулай бит инде. Хәтта мин мәчеттән үзем чыккан шокта, кергән шокта күрәм әле актив йөриләр безнең әби бабайлары, кемдә скандинавский йөрү белән йөри, кем болай прогулкага чыга. Шуңа күрә шуны күреп, әлбәттә, алар Алар бит хава тарышын карамастан жүрелер бит әле. Шулай бит. Ныграк киенеп, кайберләре чыга. Әмма ләкин аннан соң менә шул ирип, әзрәк хава сулап, менә кафега да кирип чәй эчәләр. Бу безнең өчен дә әҗер савап, алар өчен дә күңелле булырга тиеш. Ылы яшьтәге Түбән Камалылар чәй эчеп кенә калмыйлар, вакытларын кызыклы һәм Ылы яшьтәге Түбән Камалылар чәй эчеп кенә калмыйлар, вакытларын кызыклы һәм файдалы итеп үткәрәләр. Аралашалар, шатлык сөенечләре белән уртаклашалар, яшь чакларын искә төшерәләр. Бу чәй эчүләрне Әли хәзрәт оештырганыбыз бик рәхмәтлебез. Чөнки бу мероприятие яңарак кына ачылды. Аңа рәхмәт яусын. Бүген кебек пенсионерларны шатландырган. Біз мында килдік, сөйләштік, өзіміздің проблемаларымызды шешті. Бір-бірімізгә кеңесләр берді. Шуның өчен аңа рәхмәт яусын. Бик тәмле, бик күңелле булды. Мында бик күңелле, бик матур урыннар. Чәйләр бик тәмле, свеж чай, шәк-шәк. Бал, барысы да бар. Рәхәт яшибез, күңелле яшибез. Аллага шөкер, аллага шөкер, аллага шөкер әйтәбез. Уянсам да аллага шөкер дим. Кеше ятсам да шөкер әйтәм. Дөньялар тыныч булып, рәхәттә шулай сау сәламәт яшәргәсен. Милләт һәм дингә карамыйча, иртәнге чәйгә һәркем кушыла ала. Ылы буын вәкилләрен Сөләйман кафесында көтеп калалар. Иртәнге сәгать 9-дан 11-гә кадәр, шимбә һәм якшәмбе ял көннәре. Барысы да бушка. Кызлар, чәй шундый тәмле булды. Чәй янында әллә берәр куплет кына булса, җыр-җырлап алыйкмы? Әйдәгез. Җылы җәйләр үтә. Тагын күзләр җитән сары яфраклы бу күзләрдә мине ни көтә. Яңалыклардан соң бер-беребезгә якынрак булыйк тапшыруының яңа чыгарылышын карарга тәкъдим итәбез. Соли хәзрәт Ибраһимов Нагымовлар гаиләсенә кунакка бара. Алар Рамил исемле ул тәрбиялиләр. Тумыштан сәламәтлеге буенча мөмкинлеге шикле инвалид арбасына утырырга мәҗбүр. Әти-әнисе үзләре укырга, санарга, танырга өйрәтәләр. Төшенкелеккә бирелмиләр. Әңгәмәне карарга онытмагыз. Һәр гаиләдә тормыш ул бер төсле. Шулай бит. Кемдер садикка җыена, кемдер мәктәпкә, шулай әти әлләре иртән чәй чертеп, дуалар кылып инде көн башлыйлар. Әмма ләкин сезнең гаиләгездә бераз икенче төрле. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Бүгенгә менә шулар, яларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.